Selam dostlar, kimdir жылы якларда ялда, kimdir бакчада эштә, kimdir лагерьда. Менә яшьләр тукталышы хәбәрчеләре һәр вакыт яңалыклар үзәгендә. Мин Иван Остроумов сезне атнаның иң кайнар мизгелләренә чумарга чакырам. Киттек. Алтын каләм фестивале 5 көнә көн барса да, ул бик кызыклы вакыйгаларга бай булды. Шуларның берсе телевидение юнәлеше катнашучыларының Шаян ТВ студиясында кунак булуы. Алтын каләм фестивале елдан-ел үсә, зурая һәм яңа дуслар таба. Мәсәлән, бу елны шундый дуслар рәтенә Татарның иң яшь каналы керде. Димәк, танышырга вакыт. Шаян ТВ каналын шаян балалардан да әйбәтрәк белүчеләр юктыр. Менә алар үзләре дә. Сәлам дуслар! Сәлам! Әйдәгез, экскурсияны башлыйбыз. Шаян балалар локациясы. Бу тапшыруда төрле алып баручылар интервьюлар алалар, төрле җайлар ясыйлар. Бу Рөстәм Яхин Раэле. Күз алдыгызга гына китерегез. Бу Раэлдә Рөстәм Яхин уйнады. Безнең күчтәнәч тапшыру. Бөтен кешегә таныш булган Актаки белән Йомшак, курчакларны уйнатучы Әлфинур апа. Сәлам, дуслар, сәлам. Монда шундый рәхәт. Әлфинур апа, сез ничә ел телевидениедә эшлисез? Мин инде менә безнең 17-18 еллар эшлим инде. Менә шунда өстәл астында ятам. Рәхим итегез минем иемә, өстәл астында. Монда шундый рәхәт. Сезгә үз эшегез ошыймы? Бик ошый. Менә шунда рәхәтләнеп өстәл астында да ятам. Аннан монда чыккач инде балаларны күргәч, иши дә кызык булып китә, ана кызык булып китә. Шундый рәхәт. Әйдә менә өстәл астына төшеп карыйм әле. Анда ки монда. Күчтәнәч тапшыруда ничә ел эшлисез? Күчтәнәч тапшыруында 16 ел инде нәниләрем. Без менә беренче көннән шушы күчтәнәч тапшыруында. Моны уйлап табучы Рамила багызга бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Чөнки ул мине дәвам итеп күреп, ул чактан минем аныкларым да булмады. Хәзер инде аныкларым дүртәү, үземдә шәпшен дәвам итте. Шаян ТВ каналы бүтән каналлардан кайсы ягы белән аерыла? Шаян ТВ каналы Мәрьям Илназ уникаль. Андый канал беркайда юк. Чөнки ул 24 сәгать дәвамында татар телендә эшли. Татар телендә без мультфильмнар карыйбыз, әйме тәрҗемә ителгән. Татар телендә без тапшырулар карыйбыз һәм әлбәттә инде безнең төп максат бу милли мөхит тудыру. Милли мөхит ул инде татар телендә эшли торган канал. Әле балалар яшәп белмәсә дә бу каналны бик яратып карыйлар, аннары сөйләшә башлар безнең каналга ияреп. Әлбәттә инде бу канал ачылгач безнең инде бик күп әтиләр дә, укытучылар да безгә бик рәхмәтләр укыдылар. Чөнки бу безнең канал татар теленә өйрәтә торган һәм иң шәп канал. Шаян ТВ. Дуз булып, тату булып, атлы каләянә шәп. Алтын каләмгә телевидение юнәлешенә Шаян ТВ несез. Сәлам. Сынауларны уздырга җиңелрәк. Җанлыларның шундый чакта ярдәмен тиса йөрәк. Дуслык күперләре дуа бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Минем иң истә калган нәрсә, мин тапшыру алдыннан
bir kun qala o'zimning klassdashim bilan сугыштым. Бик нык сугыштым. Менә монда хәтта битемне шул кадәр бизәргә туры килде. Барлык сугышкан аның нәрсәләр калды. Ул әлбәттә кадрга эләкте. Менә шундый минем беренче съемкаларым. 2006 ел, миңа 11 яшь. Бу минем беренче тапшыруым. Мин әйтәм, моннан соң мине бөтенләй телевидение чакырмаслар микән. Татулыктан бердәмлектән күперләр узак иде. Дуслыкларында бездә мәгәгә калсак иде. Дуслык күперләрендә безне зур бәхет көтә. Бездә җиде юнәлеш бар. Тагы нинди юнәлешләр өстәргә мөмкин? Мин бәлки small медианы кертер идем. SMM бу Инстаграмда, ВКонтактеда, Фейсбукта, Твиттерда постларны ничек дөрес итеп чыгарырга, анда бәлки шундый нәрсәләр өйрәтелер иде. Минемчә, мин бернинди юнәлеш истәмәс идем. Чөнки миңа калса монда барлык юнәлешләр инде ачылган. Хәбәрчебез Зөлфия Алтын каләм
Сәлем дуслар, сез белә идегезме? Фермер чын спортчы икәнен. Юкмы? Димәк, сез бүген үзегез шуңа инанырсыз. Чөнки яшьләр тукталышы фермерлар спартакиадасында. Менә шулай матур итеп Арча яклары спартакиада делегациясын каршы алды. Әлеге спартакиада яшь булуына карамастан үзенә бик күп катнашучылар җыйды. Бу инде икенче кооператорлар һәм фермерлар спартакиадасы. Арча районында икенче тапкыр без аны уздырабыз. Бүгенге спартакиада халыкара кооперативлар көненә багышланган. Бу спартакиаданың финалы. Монда финалга хәтле барып җиткән фермерлар һәм кооператорлар катнаша. Бүгенге финалда безнең 5 муниципаль район катнаша: Тәтеш районы, Саба районы, Арча районы, Буа районы, Биектау районы тагын. Менә бу финалга чыккан 5 команда, шулар арасында иң тизе, иң көчлесе, иң алга барганы җиңәчәк дип ышанабыз. 6 спорт юнәлешендә була бүген спартакиада. Бу ярышу намуслы ярышу булыр дип өметләнәбез без. Спартакиада төрле спорт төрләре белән бай иде. Шулардан көрәш, гир күтәре, волейбол, футбол һәм аркан тартышу иде. Ринат, сәлам. Син кайсы районнан һәм фермер өлкәсендә кем булып эшлисең? Мин Тәтеш районыннан, Бакырча авылыннан, колхозда помощник комбайнеры булып эшлим. Менә бүгенге спартакиадада синең өчен нинди спорт якын? Миңа гир күтәрү якын. Шуңа катнашырга килдем. Хәзер без дә сикереп карыйбыз. Метрда 43, малай. Ярар, мин үзем дә метр 50 булгач, менә дигән. Әз генә шаярып алдык, хәзер сюжетны дәвам итәбез. Биредә волейбол уены бара. Азамат, сәлам. Син нинди районны яклап килдең бүген? Мин бүген бу ярышка Биектау районының командасы өчен уйнарга килдем. Без монда волейбол уйныйбыз. Һәм тагы канат белән тартам үзем мин. Син менә спорт белән кайчаннан бирле шөгыльләнә башладың? Спортны мин инде балачактан бирле яратам. Мин инде мәктәптән бирле волейбол уйныйм, футбол. Күп төрле спортлар ярышларына катнашкан бар, но менә хәзерге чиракта күбрәк волейбол уйныйм. Син быел беренче мәртәбә катнашасыңмы? Әйе, бу ярышларда, бу спартакиада мин быел беренче катнашам. Миңа бик ошый, организация, командалар бик күп, шуңа күрә Алла бирсә, икенче елга тагын катнашырга теләр идем, бик теләп. Хәзер монда футбол бара, Арча белән Буа ярыша. Дуслар, мин сезне фермер чын спортчы икәненә ышандырдым дип уйлыйм. Спартакиада чынлап та бик зур дәрәҗәдә үтте.
Шул телне үстерүгә юнәлгән проектлар арасында. Һәм инде Изгибеләр җыйра бу ел сәләтлеләрне 6 тапкыр каршы ала. 6 форумның 3-нчесендә без дә кунак булып кайттык. Башка еллар белән чагыштырганда төрле яклап үзгәрешләр бар. Әйтик, инфраструктура яктан балаларның яшәү шартлары үзгәргән. Һәрбер бала быел кроватьта йоклый, һәрбер балага кайнар душта юыну мөмкинлеге туды. Сайлауларга катнаштырып, улы тормышка кертеп, сәяси тормышка кертеп ибәрергә безнең бурыч.
Татарлар кайда кайный? Әлбәттә Казанда. Елга бер Татарстан мәдәнияте көннәре башкалабыз Мәскәүне гөрләтә. Быел ул ничек узган икәнен киләсе сюжеттан карыйк. Шаян ТВ смотри, будешь лучше ты! Нәкъ менә шулай безнең Шаян делегациябыз Мәскәү музыка йортына килгән кунакларны һәм Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановны каршы алды. Һичшиксез фотография да ясамый калмадылар. Ә башка кунаклар исә Галескар Камал исемендәге театр актерлары ясаган образлардан күзен ала алмады. Алар сәер беренче татар театр труппасы образларында иде. Прекрасные люди, которые действительно любят страну и любят свою малую родину. Я имею в виду татар, которые живут в Москве. И нам очень важно, что сотрудничество между Москвой и Татарстаном, оно крепнет, и есть огромный потенциал для реализации самых серьезных проектов. Мәскәүдә 100дән артык Татарстанлы эшли, укый һәм көн күрә. Республика белән элемтәне өзмәскә бердәм булырга чакырып калды Рөстәм Нургали улы сәхнәдән. Здесь находятся и татары, и другие нации, люди, которые не равнодушны к Республике Татарстан. Я, пользуясь моментом, хотел бы сказать вам большое спасибо, что вы вот так к нам относитесь. Рауль Хәзрәт Гайнетдин туган ягы өчен иң көчле язып киеп яшәүчеләрнең берсе. Смогли в центре Москвы сохранить московскую соборную мечеть и построить здесь великолепную, красивейшую, главную мечеть нашей столицы. Сложно пройти. Очень раскачивает в конце. Наконец-то на Майдане Московском мы увидели лошадей. Какой Сабантуй без лошадиных скачек, без лошадей? Татарстан мәдәнияте көннәре беренче тапкыр федераль Сабантуй белән тәмамланды. Килгән кунаклар моңа бик шат иде һәм икенче елга килергә теләкләре бар икәнен җиткерде.